Я каждый день плачу. Ул көннәрне Сергей Карпенко әле дә елап искә ала. 6 яшьтә генә булсам да, бүгенгедәй хәтерлим ди. Әти-әнисез калгач малай әбисе тәрбиясендә яши. Әмма алар йортына да ачлык килә. Дәванисен ул бүген фәрештә дип атады. Фотосын үзеннән калдырмый. 125 грамм хлеба делил пополам сам. Гомеремне саклап калыр өчен үзенә бирелгән 125 грамм ипинең дә яртысын миңа ашата торган иде бахыр. Әнә шулай үзе үлеп китте, ә мин исән. Аннары балалар йорты, эвакуация, балалар төялгән эшелонга немецлар һөҗүм итә. Булайда хәлсез ябык малайны инде үлгәндер дип станцияләрнең берсендә ташлап калдыралар. Әмма ул бирешми. Бүген аңа 85 яшь. Койгы һәр Ленинградлының ишеген шакый. Могҗиза белән генә исән калган блокадниклар ел сайын шушы көнне хатирәләр сандыгын актара. Как я ела землю. Әни алып кайткан бер уч туфрак ашаганым, агач җилеменнән шулпа кайнатканыбыз хәтердә. Дистрофиядән җан тәслим кылган дәвәтине чанага салып каядыр алып барганыбыз истә калган. Аны кая җирләгәннәрдер, белмәдек. Инде әнием дә вафат. Шәһәрне фашистлар бомбага тота башлагач, Ладога күле аша чыгып качалар. Аны халык телендә яшәү юлы дип йөрткәннәр. Бу юлдан 2 төенчек күтәреп 6 яшьлек Ирмада үтә. Аларны Казан сыендыра. Чараның биредә узуы очраклы түгел. Дәрвишләр бистәсе һәм Казан оптика механика заводының язмышы Ленинград белән тыгыз бәйле. Сугыш башлангач, Ленинград халкын нәкъ менә бирегә эвакуациялиләр. Башкалага җибәрелгән 7 эшелонның берсендә гаиләсе белән Ольга Лютая да була. Үзе кечкенә булганлыктан дәһшәтле елларны ул әнисе сөйләгәннәрдән генә ишетеп белә. Я вернусь, когда из Ленинград. Шушы авырлыклар гына үтсен, Ленинградка мен барыбер кайтачакмын дия иде әнием. Шәһәрне кабат торгызыр өчен бөтен көчен бирергә әзер иде. Һәм ул моңа иреште дә, соңрак Ленинградка кайтып, гомер буе төзүче булып эшләде. Бу көннәр турында сөйли алучылар саны елдан-ел сирәгәя. Казанда иҗтимагый оешма исемлегендә бүген нибары 97 кеше. Ә Нурлат районында ул бердән-бер Меңзәки апаның Ленинград камалышында яшәүче билгесе бар. Ул шулай ук фидакарь хезмәт өчен медале белән дә бүләкләнгән. Абый бара иде, сәгать стентер учетка баралар ишлай. 125 грамм әппәйді инде. Небадагы каланы саклап гомерләрен биргән батырлар арасында 16 мең татарстанлы да булган. Алар истәлегенә моннан нәкъ 200 ел элек Пискарев мемориаль зиратында хәтер тактасы куелган. Татарстанның Санкт-Петербург шәһәре һәм Ленинград өлкәсендәге вәкиллеге бүген бирегә чәчәкләр китерде. Бу зиратта 1 миллионга якын кешеләр күбелгән дигән мәгълүмат бар. Әлегә хәтле тулы исемлек юк. Бу зиратта 2000 гә якын татар җирләнгән диләр. Бәлки барысының да исеме ташка уеп язылмагандыр, әмма халык күңелендә алар мәңгелеккә. Казан, Нурлат һәм Санкт-Петербургтан Рәмзилә Гафиятуллина, Марат Зайдуллин, Яңа гасыр каналы.